Төрле вирусларга каршы чыныктырылган, югары уңышлы сортлы бәрәңгеләр уйлап табуда күп өлешен керткән һәм шуның өчен Татарстан Республикасының дәүләт бүләге белән бүләкләнгән, яңалыкка омтылучы, табигатькә гашыйк, Татарстанның авыл хуҗалыгы фәнни тикшеренү институтының бәрәңге үстерү үзәге баш белгече, Татарстаныбызның горурлыгы, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы, Татарстанның ат казанган агрономы Фәния Фәйзрахман кызы Җамалиева. Минем әнием Мәдинә Арча районы Киек авылында туган. Аның әтисе Захидулла Киекнеке булган инде, әнисе Сәйдә Шимайылга авылыннан чыгышы белән булган. Захидулланың бу инде икенче гаиләсе булган, беренче хатыны үлеп киткән, анда 3 бала калганнар инде. Сәйдә белән аларның тагын 6 бала туган. Әни 4нче бала булган. Шулай әйбәт кенә торып ятканнар алар. Захидулла бик тырыш, бик тәвәккәл, өлгөр кеше булган. Һәм әни әйтәдер, ул чапкан атка сикереп менә торган булган инде. Шундый өлгөр булган инде. Аннан соң тавышы бик матур булган. Эштән кайтканда, җырлап кайтканда Захидулланы тыңлаганнар инде авылдашлары. Матур гына яшәгәндә НЭП вакытында бабай ачып җибәргән кибет. Кибеттә сатканнар инде алар иң кирәкле товарлар: керосин, песок, чәй, гөнбагаш мае. Һәм әни әйтәдер, алар бөтенесе акча булмаганда бик зур дәфтәр бар иде, яни ул дәфтәрдә алар күкәй белән дә кеше түләгән, акчасы булмаса әҗәткә алып торган инде. Шундый кибет булган. Сәйдә әби язуларны бөтенесен кибетне ул алып барган. 31нче елны безнең бабайларны сөргөнгә җибәргәннәр Магнитогорскка. Бу гаилә өчен бик зур хәсрәт булган. Әни бу хәсрәтне онытмады бер кайчандагын. Авыл узатып калган инде, аларны җылап калдылар диде кешеләр, дип сөйлидер яни. Шуннан кичкенә балага 3 яшь, олысына 17 яшь, менә 6 бала, әле тагын 3 баласы авылда калган иде бабайның. Шуннан Магнитогорскида аларны инде баракка урнаштырганнар. Токтадан ясалган баракта инде анда 3 рет шилтәр белән генә икән урнашканнар инде шулай. Баргач та шул кичкенә кызлары, сиңләре үлгән инде, авыртулар булгандыр инде. Шуннан бабайның, Захидулла бабайның үпкәсе авырты булган. Ул 1 айдан ул үлеп киткән. Шуннан берничә генә вакыт узгач, әниләре күгәргән кадак белән заражение крови алып, ул дагын китеп барган. 5 бала ятим калганнар. Кышка хәтле аларның семьялары инде 10 семья бергә землянка төзегәннәр. Бу инде аларны коткарган да бер яктан. Икенче яктан ул землянкада бик каты битләр чыккан. И әниләр кышкыны тиф белән авырткан инде. Әнигә 8 яшь ул вакытта. Энесенә инде 6 яшь. Булар да инде үләләр дип курыкканнар да инде, олылары әни белән менә хәер энесен инде капчыкка салып, туганнары аркылы поезд белән кире кайтарып җибәргән монда авылга. Киеккә тагын кайтканнар алар. Шунда авылда анда Захидулланың улы малай Ахмадулла калган. Шул Ахмадулланың 2 баласы булган. Шулар янына менә бу 2 бала дагын килеп яши башлаганнар. Әни шунда начальник классны бетергән, укыган. Аннан соң 5нче класска киткән инде. Югары Шалымга анда җирдем диде. 5нче классны тамамлагач, аңа ниндидер анда кырылык булган, уңыш булмаган. И ана нигә җибәргәннәр? Зеленодольскның фанер заводына җибәргәннәр. Аңа 12 яшь, аннан да көчкә алганнар. Анда олылар, 15 яшьлек балалар иде. Мин бер нәрсә аңламыйм, 3 ай шунда утырдым диде әни. Бер нәрсә аңламыйча. Шуннан хат яздым олы апайларына. И алар аңа акча җибәреп, әни шул 12 яшьтә, 13 яшьтә үзе Магнитогорскка кире киткән инде. 5нче класска яңадан инде Магнитогорскта кергән, укыган. 7нче классны менә Чиләбегә күчкәннәр инде алар, күчергәннәр аларны. Менә бу 7нче класс Чиләбенең 43нче мәктәбендә әни монда. Шуны бетергәч, 7нче классны ул киткән
Троицкий педучилищега кергән әни. Абыйсы, олы абыйсы түләгән акчасын, ул түләүле булган инде. Монда бит инде 39 елны кергән, 42 елны тамамлаган әни. Менә аттестаты да бар, менә шундый матур аттестат, зур аттестат биргәннәр инде ул вакытта. Ну, абыйсы курыккан инде, хәзер сугыш бара. Мине сугышка алып китсәләр, ул сварщик булган абыйсы, бик әйбәт сварщик булган. Ул көне-төн эшләгән заводта, Челәбе трактор заводтары инде ул. Һәм курыккан, мине алып китсәләр, син монда нишләрсең үзең генә дип. Апайлары кияүдә булган инде әнинең. Һәм ул әнигә әйткән инде абыйсы авылга кайт дигән. Авылда җир якын, анда ачтан үлмәссең. Һәм әни тагын кайткан инде шул күйеккә. Һәм аннан соң инде ул Щук күрше кичкенә төрнәле, икенче Щук исеме аның инде шул авылга укытучы булып эшли башлаган әни. Һәм анда 30 ел эшләде ул. 42 елдан 72 елга эшләде. Бик кызык инде ул сөйли, менә яшь вакытын теге анда авылда театрлар ниләр булмаган бит инделек. Алар менә шул клубка, мәктәпкә киләләр иде. Без анда иптәш кызым белән спектакльләр, концертлар куядыр икти. Әни укыта башлаганда аңа 20 яшь кенә әле. Әни әйтә, 17 яшьлеге минем укучыларым ди. Алар миннән зуррак иде. Ничек тыңлатканмы мин аларны ди. Яза торган әйбер юк иде, бер нәрсә дигән. Кагазе дә юк иде язарга. Менә шулай итеп укыткан 46 елны. Әти кайткан сугыштан инде. Безнең әти белорусский партизан, менә аның нидә бар инде. Удостоверениесе да бар. Ул Белоруссиядә, аннан соң инде Одерда аның аягына ранение булгач, ул шуннан исән калган, кайткан. Һәм әнине шунда күргән инде ул. Шул спектакль җырлаганда имиңа әти сөйләгәне бар. Ул шундай итеп сөйдер яны, менә әниең җырлый башлады. Бөтен кеше телсез калды, ул шундай матур дип. Менә ул шул вакытта аңа гашык булган инде әнигә. Әни инде үзенең ягыннан сөйләгәне бар инде, әти белән ничек танышканын. Шул Мәрьям дусты белән урамнан барабыз ди. Шарт ишек ачылды да, безнең каршыга бер егет басты ди. Кая барасыз кызлар дип. Без курыктык ди, әни бигрәк тә курыккан. Әни бөтенләй үнсез калган ул. Шул вакытта менә алар берсен-берсе шулай итеп күреп, яратып, 47 елны алар өйләнешкәннәр. Балалары туа башлаган, 2 балалары шул кичкенә төрнәлдә туганнар. Аннан соң инде алар 53 елны, Сталин үлгән елны, алар Стиял авылына төшеп, анда инде үз өйләрен төзегәннәр. 3 бала инде Стиялда туды. Мәрьям белән икебез чук киләләр. Шарт итеп капка ачылды, шарт итеп безнең каршыга бер кеше килеп тә басты. Ишәбез кызлар дип. Карап җиргән инде әле ялдан. Бөтенләй кошап калдым мин. Кичәк кенә, әйбәт кенә без дидек тә biz kitip bardıq инде, нәрсә сөйләшәсең анда. Беренче танышу шул булды. Шулай итеп әкренләп инде тормыш кырып җибәрдек. 4 класс алып барган әни. 45 минутта ул 4 классында бөтенесенә 11 минут вакыт бирә алган инде бер класска. Мәскәүдән бер вакыт тикшерүче килде ди сөйлидер яни. Мин мондыйны беренче тапкыр күрәм дип әйтте ди. Менә шулай итеп 4 классны бер юлы укыткан әни. Шулай да аның татар мәктәбе булган бит инде. Менә аның үз кулы белән язган 14 укучысы аның чыктылар, югары белем алдылар. Әти фотограф булып укыды инде. Фотографка укыды. Менә ул әнинең классларын төшерәдер именеп, безне дә төшерәдер. Һәм әнинең классларында истәлеккә дип менә шундый әтинең фотографиялары бар. Әти белән әни яшь вакытында менә өйләнгәч аларның фотографиялары бар. Әти анда әнигә альбомның битенә химический карандаш белән күренми итеп язган шигырь. Мәдинәкәй магнит шикелле тартасың дип
әнине шундай яраткан, шигырьләр язган инде. 51 елда. Менә кем уйлаган инде шундай кырыс кеше бит инде. Әнигә менә шундай матур шигырьләр язган. Аларның чынлап та мәхәббәтләре шундай матур, якты булган. Әниебез 100гә әзрәк кенә калган инде. 22 елны, 2022 елны 21 февральдә үлеп китте. Безнең әни шат күңелле ул бик. Алар туганчылыгы бик ката. Менә 5 бала берсен-берсе очрашып, күрешеп, Чиләбедә бит инде калдылар. Лапайсы әни монда инде Арчада энесе белән. Алар очрашалар, күңел ачалар, ничектер менә алар күңелле яшиләр. Әни бездән дә менә безне дә шулай тәрбияләргә тырышты инде. Үзе дә шулай ачык, кунаклар киләләр, балалар кайталар. Әнинең 11 оныгы бар. 11 оныгы булган вакыт бөтенесе бергә әнидә. Әни карыйдыр. Җәйкене. Без дә уйламаганбыз инде аңа бик шитен дип. Уйлап әйтмидер. Белдермидер яни. Түзәдер, сабыр. Ул бик дисциплинированный кеше. Аның режим иртә белән торадыр. Ул менә сыер булганда инде 5нче яртыда аның будильниги торадыр. Обедта ятып аладыр 15 минут сиеста. И сагат кички 9да онда ятадыр. Ул яратадыр балаларны. Кыш булса инде шанада шудыртадыр аларны. Активный тик кенә ятмасыннар, нәрсәдер жал итсеннәр, хәрәкәтләнсеннәр дип әйтәдер инде. Актыкка хәтле бәрәңгеше тартты ул үзе. Менә февральдә китеп барды ул, ул әле январьда, әле февраль башында бәрәңгене үзе чистартадыр. Миңа бит күңелле бу дип, мин эшләп кирәк бит әле мин дип дигәнне. Әниләр шикелле буласы килән, әни шикелле булып бетеп булмый шул. Әни балаларның минем уңышларыма, балаларның уңышларына бик яратып, карап, күзәтеп торадыр, сөйнәдер. Минем кызым Дине пианинода уйнаганда, Айдар пианинода уйныйлар. Яздыргыз шуларны, яздыргыз зинһар өчен дип үтенеп әйтәдер инде, сырыйдыр. Мин инде диссертацияны яклаганда иң беренче шалтыратты әни. Әни безнең хамам китаплар, газетлар яздырадыр ул. Журналлар яздырадыр. Һәм ул бик менә книга памятины инде уланы бөтен битләрен укып, монда бит инде сөргөнгә җибәргән кешеләрне, санап аларны бөтенесен, якыннарын бөтенесен нитеп, Арча районыннан менә монда үз кулы белән язган 272 семья куылган дип язган инде. Аларның барысын санап нитеп, менә шулай итеп анализ ясап барган. Әни бик акыллы безнең. Әниләрегезне хөрмәт итегез, яратыгыз. Балаларга шуларны әйтәм инде. Яшьләргә. Әниләрне, әтиләрне бергә инде. Гаиләне төзегәндә дәгән менә гаилә мәхәббәттә булсын, яратуда булсын. Кешеләрне хөрмәт итәргә кирәк. Менә шундый гади гына сыйфатлар тәрбияләп бер-береңне кешеләрне дә хөрмәт итәргә кирәк. Гаиләдә дәгән тыныч кына басымчык итмичә менә безнең әни шикелле күңелле булырга кирәк, шатлыклы булырга кирәк, шат күңелле булырга кирәк. Алга менә шулай шатлыклар көтеп карарга кирәк дип уйлыйм. Бу искиткеч гаиләгә карап туеп булмый. Монда бар кеше дә бер-берсен ярата, хөрмәт итә. Гаилә башлыгы һәм аның хәләл җифете икесе дә улуг шәхесләр. Айдар Габдиновны мөгаен белмәгән кеше юктыр. Ул танылган җырчы, искиткеч матур һәм моңлы тавыш иясе.
Аның тормыш иптәше Зилә ханым укытучы. Балалары да, кызлары Айсылу да алар сукмагыннан атлый. Әтисенең юлын дәвам итеп, укытучы һөнәрен сайлаган, бөтен Рәсәй иң яхшы татар теле һәм әдәбияты укытучысы бәйгесенең җиңүчесе, Татарстанның ат казанган укытучысы Габдинова Зилә Афтах кызы, йөзләгән укучыларым миңа ихлас күңелдән рәхмәт әйтә. Мин бик бәхетле. Әгәр миңа укучыларым җылы караш, олы ихтирам белән киләләр икән, димәк, мин аларда әхлак кагыйдәләренә тугрылык тәрбияли алганмын. Бу минем әти-әнием тәрбиясеннән күчкән Зилә ханым. Әнием Башкортстанның Бакалы районы Катай авылында туып үскән. Аның әтисе Галим бабай Азнакай районы Тымытык авылыннан булса да, ул инде менә бригадир булып эшләргә килгәндә шушы авылга, әбиемне шыратып, аңа өйләнеп, шушында төпләнеп калган. Әниемә алар Зоя дип исем кушканнар. Ул әнием әлдә көлеп сөйли. Шул әти-әни исән чакта сорап та калмаганмын. Нишләп миңа алар Зоя дип куштылар икән дип. Ләкин аңа шул исем килешеп тора. Ул авылда бердән-бер Зоя, татар авылы булгач, һәм инде аны бөтен авыл безнең Зоябыз дип йөртә. Хәзер инде безнең Зоя апабыз дип йөрттеләр. Хәзер күбрәк инде Ак әби, Зоя әйе. Ак әби дип йөртәләр. Чөнки инде әниемә Аллах буйырса 25 октябрьдә 84 яшь тула. Әнием мәктәптә укыганда ук медик булырга хыялланган. Һәм инде урта мәктәпне тәмамлагач, медицина училищесына укырга кереп, фельдшер һөнәрен үзләштергән. Ул бик яхшы укыган, шуңа күрә аның медицина институтына керергә бөтен шанслары булган. Ләкин авылдан ул вакытта тракторчылар бригадасы бригадиры булып эшләгән. Әтием көткән. Һәм инде әниемнең аны ташлап, тагы Уфага укырга китәсе килмәгән. Ул инде 1959 елда Катай авылына фельдшер булып эшләргә кайткан. Һәм инде шул эшли башлау белән аңа беренче сынауны үтәргә туры килгән. Аны төн уртасында чакырып алганнар һәм 20 яшьлек фельдшер кыз бала тапкан хатынның газапларын беренче тапкыр шул көнне күргән. Төн буена шушы бала өчен көрәш барган. Өйдәгеләр инде аңа өмет белән карап, көтеп торганнар. Район хастаханәсенә барырга җай да булмаган ул вакытны. Һәм инде таңга таба гына сабый дөньяга аваз салган. Таң аткач кына кайтып барган әнинең башына да килеп карамаган. Әле аңа шушы Катай авылында тагын 100дән артык баланың киндек әбисе булырга туры киләсен. Ул теге баланы ул һаман да минем беренче балам дип йөртә. Шуннан соң 40 елдан артык авылда фельдшер, медпункт мөдире булып эшләде. Аны авылдашлары бик ярата, бик хөрмәт итә. Әле дә инде күптән пенсиядә булса да, Зоядан башка уколны җиңелрәк ясаучы юк дип, һаман укол салдырга киләләр аның янына. Шул авылга кайткач инде алар әтием белән узак тормыйча өйләнешәләр. 60 елда бер артлы апам һәм абыем туа. Ул вакытларны декретка узакка китү гадәте булмаган бит инде. Һәм инде ул абыема 3 айлык чакта һәм апама да 3 айлык чакта эшкә чыгып та киткән. Әбигә калдырып балаларны. Мин инде бераз соңрак туганмын, апама 9 яшь чакта. Мин инде күбрәк апам белән абыем карап үстерде. Яни шулай ук мине дә 3 айлык чакта эшкә калдырып чыгып китте. Әтием белән кызганычка каршы бик озак яши алмадылар. Әтием 60 яшендә безнең күз алдыбызда йөрәктән, обширный инфаркттан үлеп китте. Көтмәгәндә, бер дә көтмәгәндә без Казанга күчеп йөргән еллар иде ул. Әнием шул 56 яшендә тол калды. Һәм инде
кешедән ким хур булмыйм дип, бик тырышып дөнья көтте. Аның каралты куралары да, өйләре дә ялт итеп тора. Бер генә дә ирлек кешенекеннән ким түгел. Хәзер инде ул 27 ел бер үзе генә ялгыз дөнья көтә. Гармуныңда моңлы көйләр уйнайсың, ни турында әтием син уйлыйсың, сагышлы җыр әни нигә җырлыйсың, ни турында әнием син уйлыйсың. Әнием бик уңган, бик тырыш, бик җитез. Ул бер генә минутта тик тора белми. Шуңа күрә инде андый кешегә кызыгучылар, тагын кияүгә чыгарга тәкъдим итүчеләр дә булмады түгел булды. Ләкин инде ул балалары хакына андый уйны башына да кертеп карамады, барсында кире борды. Әнием шулай ук бик матур җырлый. Яшь чагында аның Мәйсәрә ролен уйнавын хәтерләүчеләр бик күп иде мин кичкенә чакта. Ул әле дә бик матур җырлый. Бәлки мин дә шуңа кабул иткәндер әле. Әйе. Җырлагач. Бергәләшеп тә җырлыйлар алар Айдар белән табыннарда. Һәм инде бик кунакчыл ул. Бездә һәр вакыт бер вакытта да кеше өзелме идән. Аның кебек бәлеш, тәбикмәкләрне беркем дә ул гади тәмле пешерми. Аның ясаган катыгы да авылда иң тәмлесе. Шушы яшьтә булуына карамастан безгә булышам дип тауык үстерә, үрдәк үстерә, чебешләр үстерә, чиләк тутырып йомыркасын җибәрә, үрдәген җибәрә, хәтта тукмашка хәтле кисеп җибәрә. Инде безнең дә яшь 50-дән артса да, аңа әле без һаман кичкенә бала кебек. Аның инде менә 3 баласы, 6 оныгы, 6 оныкашы бар. Кызганычка каршы менә әниебез авырып китте. Әлеге көндә хастаханәдә ята. Ләкин ул үзе өчен борчылмый, безнең өчен борчылып, борчылмагыз тереләм. Минем бит әле Казанга киләсем бар, Арсланны күрәсем бар, әле аны карашып китәсем бар дип хыялланып, ният итеп ята ул. Миңа апам шылтырата. Әни булмагач, өйдә салкынлык ди. Менә шул ук җиһазлар, шул ук каралты кура, шул ук чәчәкләр, ләкин өйдәге салкынлык бушлыкка чыдарлык түгел ди. Капка шушы юк, мунча гышы юк, ашарга пешереп көтүп торучы юк ди. Алла берсә терелеп чыгар әле дип өметләнәбез. Әлбәттә инде төшенкелеккә бирелмибез. Әлбәттә инде әниебезнең терелеп чыгуына иманыбыз камил. Көтәбез, барыбыз да Алла берсә көтүп торабыз. Аңа карап, без әле озак итеп сузыла торган эшләрне ул безгә этәргеч биреп җибәрә, кирәк сүзләрне әйтә. Аның алдында ничектер эленке салынкы йөреп булмый. Аның йөзен күрү белән, күзләренә карау белән аның үзе кебек җитезрәк эшлисе килә инде. Менә шундый кеше. Иң беренче уңышларны аңа горурланып сөйлисе килә. Күп нәрсәне әни өчен дип эшлисе килә, аңа күрсәтәсе килә. Ул һәр вакыт үзенең төпле фикерләре белән, киңәшләре белән барыбызга да булышчы булып тора. Мин генә түгел, абыем да, апам да, аның 2 кияүе дә, килене дә, әйткәнемчә, оныклары да, Айсылу да һәр вакыт аңа шылтыратып, аңа шылтыратсаң, һәр вакыт йөрәккә ниндидер җылылык, күңелгә рәхәтлек аласың. Ул күршеләре белән дә бик яхшы мөнәсәбәттә, кеше яхшы булмаса бит инде күршеләр белән дә бик дус яши алмый. Нәле ул хастаханәдә чакта бар күршеләр аның өендә карап тора, үрдәкләрен дә ашата, тавыкларын да ашата. Аның янына хастаханәгә дә көннә килеп торалар. Әни әйтә, безнең медсестралар инде ана сиңа тага килгәннәр анда, берәү генә түгел, 5 кеше ахыры дип әйтеп торалар ди инде. Шуңа күрә
әниебезне чынлап та авылда ихтирам итәләр. Мин үзем үскәндә хәтерләмим, төнлә безгә кемдер килмәгән. Менә авыл бик зур безнең. Төнлә һәр бер вакыт уятып, аны алып чыгып китәләр авыру кеше янына. Әле ул вакытта авылда асфальтлар да юк бит инде, шул күзгә пычракларда пычрак ярып, машина да юк ул вакытларны чыгып китәдер. Инде ул кайтканганчы таң ата, анда инде балаларны да карарга кирәк, мал туарын да карарга кирәк. Ләкин шуңа карамастан, аның һәр вакыт ашарына пешкән, өе юылган, ире балалар каралган буладыр. Барсына да өлгөрүп, һәр вакыт үзенең җитезлеге белән барыбызны таң калдыра инде. Кечкенә генә бер хатын-кыз әни бит инде. Дөньясын шундый итеп алып бара, беренчедән, тышкы кыяфәтендә. Аның бер дә әйтмәсәң ирсез торган хатын дип. Әлбәттә инде без кияүләр ярдәмчегә тырышабыз инде, әлбәттә авылдашлар да ярдәм итәләр. Әмма ләкин ул үзе шундый зур оештыру кешене һәм шундый ниндидер бер зур бер тормыш казыгы, тормыш баганасы кебек менә шушы үзенең яшәгән өендә нур биреп тора. Әни безгә шушы безнең туган йортыбыздагы ушакны сүндермичә, бер нәрсәгә карамыйча яшәп килүенә бик рәхмәтлебез әлбәттә. Без барлык балалардан шиксез хөрмәт итәбез, шиксез яратабыз. Һәм инде әлбәттә безнең балаларыбыз да, безнең 3 бала үзебезнең дә шундый ук мөнәсәбәттә булыр безгә дип ышанып калабыз. Без аларны шулай тәрбияләргә тырыштык. Сагынам синең күзләрне, сагынам синең күзләрне, сагынам карашыңны. Кыз бала әнисе язмышын кабатлый диләр. Чөнки ул газиз әнкәсен бик ярата һәм бар нәрсәне дә аңа ошатып эшләргә тырыша. Димәк, алма агачыннан ерак китми дигән гыйбарә дә юктан гына чыкмаган. Татар эстрадасы җырчысы, ТНВ каналында баручы кайнар хит тапшыру аша тамашачыларның мәхәббәтен яулаган Рәшит Вахапов фестивале лауреаты Айсылу Габдинова әти-әнием турында мин сәгатьләр буе сөйли алам. Алар минем өчен үрнәк ди. Оҗмах әниләрнең аяк астында дип әйтәләр. Бу сүзләрнең әһәмиятен, кадерен мин инде үзем әни булгач кына аңладым, билдем. Һәрбер кеше өчен үз әнисе иң кадерлесе, иң матуры, иң акыллысы. Әлбәттә, минем өчен дә минем әнием иң яраткан, иң шәп әни дөньяда. Минем әнием, ул минем иң якын дустым да. Ул минем сердәшчем, иң яхшы пешерүче, иң шәп укытучы. Чыннан да аның мондай исеме дә бар, ул моңа чыннан да лаеклы булды. Әни иң шәп хатын, хәзер инде ул иң шәп дәвәни дә. Әни минем иң якын дустым да дип әйтеп киттем, чыннан да менә бүтән серләремне дә мин аңа гына сөйли алам. Аның белән бер көн генә телефоннан сөйләшми торсам, аны күрмәсәм, миңа менә күңелемдә ничектер авыр булып китә. Мин уйлыйм, һәрбер бала өчен дә әниләрне 80 яшь булса да, 90 яшь булса да, барыбер бүтән кешегә дә әни кирәктер дип уйлыйм. Кайбер кешеләр дус кызлары белән аралаша, кайбер кеше психологка бара. Әмма миңа әним белән сөйләшсәм, мин ничектер бушанып китәм. Аның фикерләре минем өчен иң төплеләр. Шуңа күрә мин инде әним булу белән бик бәхетле. Безнең яшь арабыз 20 генә яшь булганга, без инде теге дус кызлар кебек аның белән. Безне бер кашан да әниле кызыл дип уйламыйлар. Паркларда күрсәләр дә сеңелле, апалы яки дус кызлар дип уйлыйлар. Минем дә аның әни булган кебек, минем дә шундый әни буласым килә. Ул безне гел якын итә. Тапшыру әниләр турында булса да, минем үземнең әтием турында да берничә сүз әйтеп үтәсем килә. Чөнки мин әти кызы дисәң дә була. Әтиемнең миңа таланты күчкәндер. Мин аңа карап җырлыйм, аның ягына карап сәхнәгә чыгасым килде. Һәм инде менә миндә шундый горурлык хисе зур, менә әтием белән әнием инде 30 елдан артык бергә яшиләр. Хәзерге парларга карасаң, бер бәләкәй генә проблем булу белән парлар таркала.
Безнең әтиләр, әниләрдә, әбиләребездә дә мондый бер гомумән юк иде. Нәрсә генә булса да алар бөтен проблемаларны бергә шишәләр иде. Нәрсә генә булса да алар бер-берсе өчен терәк булалар иде. Менә минем дә шулай яшисем килә. Һәм инде барлык яшьләргә дә шундый мәхәббәт телим. Чөнки мәхәббәтсез мондый балалар үстереп булмыйдыр дип уйлыйм мин. Һәм һәрбер кешегә дә менә шундый әтиле, әниле булып үсергә телим. Чөнки менә карыйсың балаларга, алар тулы гаиләдә үскән булса, алар яратылып үскән булса, алар барыбер башкача дип уйлыйм мин. Минем әти белән әни минем өчен үрнәк. Алар бик матур пар, аларның мөнәсәбәтләре 30 елдан соң да шундый ук матур, алар бер-берсенә гел мин син яратам дип торалар. Әлбәттә бу бик шатландыра. Әтием дә, әнием дә үз һөнәрләрендә зур дәрәҗәләргә ия булган кешеләр. Әнием атказанган укытучы, әтием атказанган җырчы. Һәм әлбәттә алар әти белән әни генә буларак түгел, алар шәхес буларак та миндә горурлык хисе уята. Баланың баласы балдан татлы дип әйтәләр. Менә әти белән әнигә карыйм да, алар минем улымны шул кадәр яраталар инде, гел сагынып торалар, фото җибәргә кушалар, үзләре дә килә алмаса. Бик зур рәхмәт аларга. Менә әле бер ай гына үтте безнең туыбызга, алар гел янәшәмдә, гел якында, менә әле дә сезнең белән аралашып торганда, әтием коляска белән йөри анда. Алар булмаса инде әлбәттә бик авыр булыр иде. Арыслан у яктан бик бәхетле бала, чөнки беренчедән аны шул кадәр яратучан әбисе дә, бабасы да исән сау, алар яшьләр әле, шуңа күрә инде аның туйларын да күреп, Алла бирсә үстергә насыйп булсын. Әнием диеп кадерлем диеп сандуғаш каям төшерсең емесен. Әти-әни куйнында үткән сабый чакларымны сагынам. Һәр кадагын әти каккан монда, бәхетләрнең юрап улысын, бусагага басу белән тоям әти кулларының җылысын. Әни төсе итеп сөеп карыйм тәрәз төбендәге гөлләргә, чәчләремнән сыйпый сыман әни, башым куйсам мамык мендәргә. Халкыбызның яраткан җырчысы, аның бигрәк тә халык җырларын башкаруы халыкның күңелендә аерым бер җылы урын алып тора. Казан шәһәр филармониясе солисты, Татарстан Республикасының һәм Башкортстан Республикасының ат казанган артисты Айдар Гаптинов әти-әнисенең җылы, якты истәлекләре белән уртаклаша. Үземнең әти-әни турында да әлбәттә сөйлисем килә инде. Кызганычка каршы, алар инде хәзер бу икесе дә якты дөньяда юклар. Иртәрәк китеп бардылар инде. Әтием инде 68 яшендә тутырмастан китте. Әнием шулай ук әтиемнән соң озак яшәмәде. Бу якты дөньядан ничектер бер артлы киттеләр дә бардылар. Әмма ләкин алар миңа әле һаман шушында янымдадыр кебек тоелалар. Алар минем бөтен эшләгән эшләремне, кылыкларымны күзәтеп торалардыр кебек тоела. Ниндидер бер хилафрак эш эшләсәм, алар миңа усал итеп карыйлардыр кебек. Ниндидер берәр уңышка ирешсәм, алар шуңа куанып торалардыр кебек тоела. Шуңа күрә һәр вакытта да мин аларның барлыгын тоеп яшим. Алар минем әти-әни искиткеч шундый ихлас күңелле, менә бер катлырак кешеләр ялар. Алар да ничектер усаллык дигән нәрсә юк ялар. Минем әниемә әле 4 кенә яшь булганда аны әнисе үлеп киткәндә инде. Алар күп балалы гаилә. Ул инде шул абыйлары, апалары тәрбиясендә үскән инде. Әнием инде ул минем бик ихлас булып, үзе аңарда табигый акыл бар иде. Табигый акыл. Кызганыч инде ул үзе ниндидер зур уку йортларында укымаган инде ул. Безнең
Салават шәһәре, мин Башкортстаннан бит инде. Бездә Салават шәһәрендә барып шунда төзүчелек индидер училищесында укыган да инде ул. Шуннан соң кооперативный кибетчелеккә укыган инде шунда әзрәк. Күп еллар инде ул Нидә шул безнең авылда, үзенең авылында кибеттә эшләде инде, яни. Бик оста сатучы иде. Аның менә канында сәүдәгәрлек, кибетчелек. Ихлас аны яраталар, авыл халкы шулай яратып. Кибетче һөнәре шулай бит инде ул теге ул вакытны ихтирам итә торган һөнәр бит инде. Мактаулы һөнәр бит ул вакытларын дефицит заманнарында аеруча. Ул бик оста эшләгән ул. Бик пөхтә иде, аның шундый пөхтәлеге, хәтта артыгы белән пөхтә иде. Ул шу хат иде торса инде бер токтаусыз нәрсәдер юу, нәрсәдер чистарту, нәрсәдер бездә шуңа өйрәтә иде чиста булырга. Әниемнең әтисе инде Акшуриннар нәселеннән, аларның туган тумачаларының кайберсендә, алар барса шул бер туганнар инде. Акшуриннар, аларның ниләре дә бар. Ниндидер ул мәсәл Морзалар нәселеннән дигән таныклар да бар хәтта. Икенче яктан инде аның әнисе Хәбиб Ямал әби ул саф башкорт хатыны, башкорт кызы булган. Аның әнисе минем әбиемнең әнисе була инде. Ул инде авылда элекке заманда хәлле генә кеше булган. Әним көлеп сөйли торганы әбидән шаярып көлә башласак, балачага күп булган инде алар теге күп булгач нык шаярышканнар да инде. Әйтә торган иде. Һәм миннән бик алай шаярмагыз, мин лавка тоткан кеше авылда дип. Алар инде әтием белән бик нык искиткеч бергә дус тату яшәделәр. Әним соңрак элек әйтми торган, соңрак әйткән бер тапкыр әйтеп куйды. Әтигезне шыратмасам, башка кеше белән яшәй алмасым инде. Әтием минем соңгы елларда, гомернең соңгы елларында авырып киткән иде, гемодиализда булды инде. Шунда инде искиткеч үзен-үзе аямыйча, үзен-үзе беринде авырлыкларга карамыйча, үзенең кулыннан килгән бүтән эшләрендә, яни бик нык тырышып, әтиемнең исәнлеге, сәламәтлеге өчен һәм аңа ярдәм итәргә тырышып, бик нык йөрде инде. Теге беринде чыгымнарга да, нигә дә, акчасына да, нигә дә карамастан. Менә bütün кешеләргә дә мин шуны теләрим. Картайган көнендә, чирләгән көнендә, шулай тормыш иптәше булган кешеләр, шулай бер-берсен карасыннар иде. Җырлау сәләтенә килгәндә, минем әтиде, әниде, алар икесе дә бик нык шундый талантлы җаннар, артист җаннар дип әйтсәң була инде. Минем әтием ул үзе Салават драма театрында эшләгән кеше заманында. Телевидение фондында, Башкортстанда телевидение фондында да аның катнашындагы спектакльләрдә бар хәтта. Мин инде үзем дә аны хәтерлим, әле ул Салаватта эшләгән заманнарында да ул спектакльләрдә шундый ихлас итеп уйный иде, шундый әйбәт итеп уйный иде. Шуннан да Станиславскийның теге «Верю, не верю» дигән ни бар, уйнамыйдыр, шул образда яши иде. Әмма ләкин шулай тормыш шулай килеп чыккан инде аларның. Әтиемнең дә әтисе үлгәч, әнисе ялгыз калгач инде алар авылга кайтырга мәҗбүр булып, шулай дип авыл кешеләре булып китәләр инде әтиемнәр. Шул авылда инде әтием бик күп еллар клуб директоры булып та эшләде. Һәм концертларны алып барадыр. Менә миңа кешеләр, бик күп кешеләр әйтәдер, халык концерт карарга бармы, Айратның концертын алып барганын карарга барады. Нишен дигәндә ул шундый концертны менә югары дәрәҗәдә алып бара иде, хәтерлим инде. Һәм ул төрле скетчлар, шигырьләр, монологлар сөйли иде. Халыклар концертлар куйганда, әтиемнең инде репертуарын белсәләр дә, шул бер ишетелгән репертуарын тамам тыңларга дип килә торганнар. Әнием минем бик матур җырлый иде. Бик матур җырлый иде, әмма үзе мондый сәхнәләрдә соңгы елларда бик
йөрмәсә дә инде ылгайгачрак яшь чагында инде шулай ук концертларда, авылда бит спектакльләрдә куйганнар бит инде. Ул шул нидә концертларда, спектакльләрдә инде әниемне бик нык теләп катнаштырырга теләгәндә инде. Шулай булгач инде мин уйлыйм, җырчылык сәләте миңа икесеннән дә килгәндер дип инде. Минем репертуарымда инде җырчы буларак әниләргә, әти-әниләргә багышланган җырлар бик күп. Мин Зилә белән өйләнешкәндә туйда нишләптер менә шушы бер җыр бар, күз күреме дигән. Җыр Рим Хасановның җыры. Мин шуны башкарган идем. Һәм шуны үземдә көтмәгәннән бик күп кешеләр бик матур җыр дип яратып кабул иткәннәр. Менә шушы җырны хәзер искә төшереп, әзрәк җырлап китеп кенә карыйм. Әниемнең рухына дуа булып барсын дип уйлыйм. Синең янда узган ул гомерем булды әнкәй гүя төш кенә. Менә тагын затып калдың кебек, кулың куеп кашым өстенә. Еллар кай тарафта гына йөртсә дә әнкәй юлыңны күз алдымда басып торасың күк. Каш өстенә куеп кулыңны. Киленне кайнана туфрагыннан яралган диләр бит инде. Менә безне дә кайнанам белән, әни белән бик ошаган диләр иде. Без чынлап та буйлар, төс кыяфәтләр белән дә ошап торабыз аның белән. Һәм без инде бик килешеп яшәдек. Без сөйләшә башласак, безнең сөйләшеп сүзләр бетмидер, сәгатьләр буена сөйләшеп утырадыр, бергәләшеп эшләр эшлидер. Һәм инде ул безнең арабыздан бик кинәт кенә көтмәгәндә китеп барды. Менә шундый ковид дигән авырудан Muratna 10 көн эчендә без белми дә, сизми дә калдык. Без инде белгәндә ул больницада иде, без аның белән күрешә дә алмадык, анда кертмиләр иде бит. Шуңа күрә ул аның безнең арабыздан 72 яшендә китеп баруы безнең өчен бик авыр булды. Кызыклы фикерләре, төпле сүзләре, төпле киңәшләре гел истә, чөнки ул бөтен эшендә җиренә җиткереп эшлидер. Казларны, үрдәкләрне тазартса, аннан да чистарак итеп тазарткан кеше юк иде. Берәр нәрсә пешерсә, аны да җиренә җиткереп, берәр нәрсә буяса, бөтен пишмакларына җиткереп эшлидер. Бөтен эшендә уста итеп, ул шәлләр бәйлидер. Ул барыбызга да шәлләр бүләк итеп чыкты. Айсылуга да, миңа да, әниемә дә, апама да. Ул бик уста иде инде. Шуңа күрә без аны бик сагынып искә алабыз. Дугалар укып торабыз, зияратына барып торабыз. Сагынабыз, юксынабыз шунда. Әниләргә багышланган җырлар, шигырьләр бик күп инде алар. Чөнки шагыйрьләр күңеленнән дә, композиторлар күңеленнән дә иң яраткан кешеләрне шигырьләр, сүзләр чыгып тора. Ләкин минем күңелемә ошаган бер шигырьне әниемә җиткерәсем килә. Иң сөйкемле күзләр синеке. Йомшак җылы куллар синеке. Иң татлы сүзләр синеке. Җан изрәткеч җырлар синеке. Синсез дөнья күрмәс идек. Синсез берни кылмас идек. Синсез берни белмәс идек.
синсез кеше булмас идек. Менә шушындый тапшыруның булганына куанып утырам әле мин. Әниләр, яни ул бөек кеше. Менә шушы тапшыру аркасында менә хәзер без Зилә белән әниләрне искә алып, әти-әниләрне искә алып утырдык һәм искә төшердек. Менә шушы сүзләребез аларга хәйр-дуга булып барсын. Менә минем әти-әни инде төштә күрдем мин аларны нишләптер икесе бергә икән дип. Инде әбигә, Зиләнең әнисенә минем инде ихлас күңелдән яшәргә тырышсыны. Әле ул безгә бик кирәк. Менә ул хәзер үзе генә калды инде, бер үзе генә. Шуңа күрә мөмкин булган кадәр Аллаһ Тәгалә әле шундый мөмкинлек биргән булган сайын үзе ният итеп, узак яшәргә ният итеп, Алла бирсә, безне куандырып, дөньяларын тотып, чәчәкләрен үстереп, үрдәкләрне асрасын дип әйтмим инде, асрый алганча асрар аларын. Без кайтып йөрергә бер урын булсын әле. Менә әниләрнең бөеклеге менә шуңарда чагыла.